Татарлардың Төркиягә мөхаҗирлеге. Һаваларда торна тавышлары, ишетелә канат кагышлары. Кошларда да кеше язмышлары, чит җирләргә китеп барышлары. Мөхтәрәм тамашачылар, Төрек илендәге татар мөхаҗирләренә багышланган топшы тизмәбезнең бүгенге чаралышын Марсель Галиевның «Кайту» шигыре белән башладык. Тарихның бүгенгесе көндә билгеле чыганакларына караганда, кешеләр һәрвакыт бер җирдә яшәмәгәннәр һәм яшәмиләр. Халыкларның бөек миграциясе, бу тарихи процесс барыш, ул дөньяның төрле өлкәләрендә халыкларның зур төркемнәре үз урыннарыннан, территорияләрдән күчеп, яңа урыннарга, яңа җирләргә килүен аңлата. Бу миграцияләр гадәттә дини, социаль, икътисади, климатик һәм сәяси сәбәпләр аркасында була. Татарларның бабалары борынгы төркиләр, ана ватаннары булган Алтай тауларыннан төрле якка таралганнар. Берәүләре көньякка, икенчеләре көнбатышка, башкалары төньякка һәм көнчыгышка юнәлгәннәр. Аннан соң хуннар көнчыгыштан көнбатышка таба күчәләр. Бу күчү вакытында халык дулкыны үзе белән башка бик күп кавем кабиләләрне дә йөртә. Бу очырда татарларның борынгы бабалары да көнчыгыш Европага аяк басалар һәм бу җирлектә төпләнеп калалар. Шулай итеп, бу дәвердән башлап Идел буе татарларның ана ватаны була. Идел буенда татарлар үзләренең беренче дәүләтләрен дә төзиләр. Идел буе Болгар дәүләте, Алтын Урда, Казан ханлыгы татарлар өчен дәүләтчелек тарихының әһәмиятле сәхифәләре булып тора. Анадолуга килсәк, бу сүз Кече Азияның синонимы булып тора. Анадолу сүзе нигездә грек телендәге Анатолия сүзеннән алынган. Грек телендә ул көнчыгыш, кояш чыккан тараф дигәнне аңлата. Географик яктан Анадолу бүгенгесе көндә Төркиянең Европа һәм Азия чикләрен билгели. Кече Азия Кара диңгез, Мәрмәр диңгезе, Әгәй диңгезе һәм Урта диңгез белән чикләнгән. Анадолу җире борынгы дәверләрдән бирле күп цивилизацияләр өчен уңышлы җирлек булып торган. Юкка гына аны Анадолу мәдәниятләр бишеге дип атамыйлар. Монда Хет патшалыгы хөкем сөргән, аннан соң фригийлар Кечкенә Азияның төрле урыннарында яшәгәннәр. Алар Хетлардан соң килә һәм аларның мәдәниятләре Кече Азиядә киң таралыш таба. Лидия Кече Азияның көнбатыш өлешендә, хәзерге Төркиянең Маниса вилаятына якын урнашкан була. Лидия халкы алтын һәм көмештән тәңкәләр суга башлый. Бу тәңкәләр сәүдә мөнәсәбәтләрендә кулланыла. Шуңа күрә дә тарихта беренче буларак алтын, көмеш, акча Анадолуда барлыкка килде дигән сүз һич урынсыз түгел. Анадолуда Лидиялардан соң грек колониялары көпләп уеша башлар. Әгәй диңгезе буенда урнашкан колониялар, мисал өчен Смирна, Эфес, грек мәдәнияте, философиясе һәм архитектурасы белән таныла. Эфес, мәсәлән, Аполлон гыйбадәт ханасы белән мәшһүр. Грек колониялары чорыннан соң Анадолу Рим императорлыгы хакимиятенә керә. Рим императорлыгы чорында Кече Азия мөһим стратегик җир булып тора. Римлылар сәүдә маршрутлары, мәдәни алыш-биреш өчен Анадолуны үз контрольләре астында тоталар. Бу дәвердә Рим архитектурасы, юриспруденциясе һәм мәдәнияте Анадолуга тирән йогынты ясый дип әйтергә мөмкин. Рим империясының бүленүе нәтиҗәсендә Анадолу Византия императорлыгына, ягъни Көнчыгыш Рим империясе территориясенә керә. Византия мәдәнияте, ортодокс христианлык һәм христиан сәнгате Анадолу мәдәниятендә киң чагылыш таба башлый. 11нче гасырда Анадолуга көнчыгыштан селҗуклы төрекләре керә башлыйлар. Алар әкренләп Кече Азияга җирләшәләр. Коня шәһәре башкала булганга, селҗуклы төрекләрнең дәүләте Коня солтанлыгы дип әйтелә. 13-нче гасырдан башлап Госманлы императорлыгы Кече Азияны үз контроленә ала.
Госманны архитектурасы, мәдәнияте һәм дини традицияләре Анадолуда шактый зур йогынты ясый. Госманны үз дәүрендә тарихтагы иң зур һәм күп төрле цивилизацияләрнең берсе була. Сельчуклы һәм Госманны төрекләре белән бергә Анадолуда ислам мәдәнияте көчәя бара. Соңра исә хәлифәлек титулы Госманлар кулына күчү белән Анадолу ислам дөньясының мөһим бер мәркәзенә әверелә. Казан татарларының Анадолу белән, гомумән, Госманны төрекләре белән беренче мөнәсәбәтләре Алтын Урда һәм Казан ханлыгы чорында башлана. Бу хакта ханнар тарафыннан язылган ярлыклар моңа ачык дәлил булып тора. Әлеге дәвердән башлап мөнәсәбәтләр алдагы гасырларда көчәя баралар. Бу хакта исә алдагы язмаларда искә алыначак. Фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру тезмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге.